Хәзер сүзне журналист Меңназим Сәфәров бирәбез, ул милли матбугат чараларына күзәтү ясар. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Без бүген барыбызда тормыш дип аталучы базарда яшибез. Базарда исә биегебез Габдулла Тукай әйтмешли, берәү алдый шунда, берәү алдана. Алданмын дип тә алданырга була икән. Ватаным Татарстан газетасы бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Язмада сүз телефон аша ялганлап банктан бурычка акча алуны рәсмиләштерү очрагы турында бара. Казанда бер ялгызы ике бала үстерүче ханым мошенниклар икәнлегенә шикләнә 823 мең сумлык кредит камытын киеп куйган. Шуның нәтиҗәсендә ул хәзер 5 ел буе ай сайын 20 мең сумнан артык алынмаган бурычын түләп барырга тиеш була. Хукук саклау органнары ярдәм итә алмый икән мондай очракта. Минем белән мондай хәл булмас дип әйтерлек түгел. Россиядә генә дә ел сайын 400 меңләп кеше телефон аша эш итүче мошенниклар корбаны була икән. Шул рәвешле ил халкы 3,5 миллиард сумлык акчасыннан колак кага. Алла саклаганлыгына саклый җәмәгать, сакланыйк. Әле кайчан гына укытучыдан да кадерлерәк, аннан да абруйлырак һөнәр иясе юк иде кебек. Бүген исә укытучы булмаган һәркем мәктәпне, андагы тәртипләрне гаепли. Ватан Татарстан газетасы журналисты әлеге мәсьәләне әти-әниләр ягына чыгып та, үзен укытучылар урынына куеп та шишәгә тырышкан. Мәктәптәге проблемаларның төбендә ни ятканлыгын исә психолог ачып биргән. Мәктәп яшендәге баласы булганнарның һәр кайсы да танышырга тиеш миңа калса мондай язма белән. Замана моңарчы икесебезгә дә кирип чыкмаган һөнәрләрне барлыкка китерә. Шундый һөнәрләрнең чираттагысы даулы. Аларның төп хезмәтләре таяныч терәк булу, кирәк урында назлы сүз белән юату, кыюлык истәү, куркуну кыймыту. Гади генә дип әйткәндә, булачак әни кешеләргә бала тапканда ярдәм итүче хатын-кызлар икән булар. Үз әниләреннән яки кайнаналарыннан, дус хатыннарыннан таба алмаганны шулай акча түләп эзләүдер инде бу дип уйлап куясың әниләр өчен әни дигән язманы укыганда. Татарстан яшьләр газетасында инде ничә дистә еллар дәвамында чыгып килгән Сердәш сәхифәсенең чираттагысы дөнья күргән. Дөнья көткән кешеләрнең үз тормышларыннан алып язылган хикәятләре шандыра да, уйланырга да мәҗбүр итә. Кай вакыт әниләр дә ялгыша икән һәм бәхетле булдыңмы дип сорар идем дигән язмалар шундыйлардан. Безнең Мирас журналының сентябрь саны юл язмаларга бай булып чыккан. Каләм иясенең үзе күргәннәре турында бәйнә-бәйнә сөйләп аңлатуы ул юлларның укучыларына да шундый булганда хис-итәргә мөмкинлек тудыра. Мирхәйдәр Фәйзинең күңелемне тартып калды. Абдрашид Ибраһимовның Ислам дөньясы һәм Ләбиб Леронның Калининградка сәфәре шундыйлардан. Беренчесендә классик язучыбыз үзенең абыйсы яшәгән Шыда авылыннан Орскига бар юлындагы тәэсирләре белән уртаклашса, Ислам дөньясында татар сәясәтчесе һәм дин эшлеклесе Кытайның Тензин каласындагы хәлләр белән таныштыра. Безнең көннәргә килгәндә исә Ләбиб Лерон Калининград өлкәсендә каһарман шагыйрыбыз Фатих Кәрим эзләре буйлап йөргәндә күргәннәрне тасвирлаган. Дөнья киң дияргә яратсак та, чынлыкта ул бер зур авыл кебек кенә. Кая гына барып чыксаң да үзебезнең татарларга алар калдырган тарихи эзләргә тап буласың. Алга таба да шулай бер булып, эз калдырып яшәгән насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.